Хәзер эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе. Бүгенге кунагыбыз Казан Федераль университетының Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе деканы Рамил Мирзахитов. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Рамил әфәнде. Исәнмесез. Бу ел мәгълүм булганча туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы уза. Бик күп чаралар үткәрелә дә, дәвам итә. Сезнең институтка мөнәсәбәте булдымы бу елның? Хейшексез безнең институтта да шушы ел уңаеннан бик күп чаралар үтте. Дөрес, менә безнең югары мәктәп, Габдулла Тукай исемендәге Милли мәгариф һәм мәдәният югары мәктәбенең төп миссиясе да шул. Туган телләрне саклау, үстерү, фәнни яктан өйрәнү. Шуңа күрә әлеге ел уңаеннан безгә инде бу нур өстенә нур кебек булды. Без менә бу мәсьәләләр белән бу ел игълан ителмәсә дә барыбер шөгыльләнгән булыр идек, өйрәнгән булыр идек, телне үстергән булыр идек. Ләкин менә Казан Федераль университетының башка институтларында бик күп чаралар үтте, һәм әле планлаштырылган ел ахырына кадәр аның махсус комиссиясе төзелде университетта, һәм шушы комиссия аерым план кабул итте шушы ел уңаеннан. Анда 100дән артык чара, университет буларак инде фәнни конференциялар, симпозиумнар, башка чаралар, фестивальләр, конкурслар. Безнең мәсьәләсе күздә бейтү инде. Финанслау мәсьәләсе күп кенә мероприятиялар безнең финанстан республика күләмендә дә. Менә шундый финанстан атаган чараларның берсе без быел халыкка, Татарстан Республикасы халкына, Казан халкына беренче чиратта үткәрдек курслар, бушлай татар теле курслары. Халыкка гына түгел, җитәкчеләргә дә үткәрелде бу курслар. Менә бу җитәкчеләр татарча өйрәнә дигән сүз ул калатларын торгызган инде. Ниндирәк нәтиҗә бирде? Барып чыктымы дип әйтмәкче булам. Менә Татарстан Республикасы президент аппараты башлап җибәрде бу эшне, аның инициативасы белән эшләнгән эш бу. Узган елның ноябрь-декабрь айларында республиканың иң югары җитәкчеләре, министрлар беренче чиратта 30 кешедән дә барлыгы курсларга йөрделәр, татар теле курсларына 2 ай дәвамында. Шул 16 министр бар иде анда. Һәм соңыннан шушы курсларны тамамлаганнан соң һәрберсе комиссия алдында татарча чыгыш ясады, презентациялар күрсәтте. Һәм шушының дәвамы буларак быел март-апрель айларында, май айларында инде икенче дәрәҗә җитәкчеләр, төрле оешма, учреждение җитәкчеләре, министр урынбасарлары, башка җитәкчеләр 90-га якын кеше яңадан шушы татар теле курсларын үтте. Һәм менә май аенда без алардан шулай ук имтиханнар алдык. Нәтиҗәсе шул инде, булар мөмкин кадәр теге яки бу очрашуларда халык белән әңгәмәләрдә үзләренең чыгышларында татар телендә куллансыннар, татар телендә белсеннәр дип. Сөйләм теле турында сүз бара инде. Монда бары тик сөйләм теле турында сүз бара. Дөрес, курска йөрүчеләрнең анда төрле категориялары булды. Татар телен бөтенләй белмәүчеләргә без инде мөмкин кадәр татар теленең теге исәнләшү, саулашу, шундый формаларын бирдек. Татар телен бераз белгәннәр үзләренең телен тагы да камилләштерделәр. Алар шул халык алдында чыгыш ясарга әзерләнделәр татар телендә. Билгене аларга сез куйдыгыз инде министрларга һәм аларның урынбасарларына. Анда аерым комиссия булды, анда президент аппаратыннан да кешеләр булдылар, һәм безнең университет җитәкчелеге дә булды. Түрәләр кушканны үтәгәннәрдер инде, чөнки аларга президентның кушуы шундый булды. Икенчедән да син шундый урында эшлисең икән, ике телне дә, ике дәүләт телендә белергә тиешсең. Тагын кемнәр йөри моннан түрәләрдән башка бу курсларга? Менә бу курсларны без халык өчен дә оештырдык. Дөрес, менә Казан халкы өчен татар теле курслары инде безнең күптәннән оешып килә. Ул 2012 елдан бирле оештырабыз без аны. Моңа хәтле бу курслар Татарстан Республикасының туган телләрне саклау программасы нигезендә финансланып килә иде. Менә быел бу курсларны узган ел бездә бит республикабызда оешты президент каршында татар телен саклау комиссиясе. Менә шушы комиссияның кушуы һәм финанслау нәтиҗәсендә оешты бу курслар. Һәм башка курслардан аермалы буларак быел Казанда гына түгел, Казан Федераль университетының Алабуга институтында, Чаллы институтында шушындый курсларны оештырдык. Һәм башка еллардан аермалы буларак кеше бик күп килде быел. Менә май ахырында без шушы 3 ай укыттыгалар, март-апрель, май айларында 900-га якын кеше сертификат алды шушы татар теле буенча. Дөрес, анда шулай ук төрле дәрәҗәдәгеләр бар. Анда татар телен бөтенләй белмәүчеләр килүчеләр дә бар иде, татар телен белеп, бераз камилләштерергә килүчеләр дә бар иде. Шул дәрәҗәләрне карап без аларга төрле программалар нигезендә дәресләр үткәрдек. Бу курска йөрүчеләрдән төрле яшьтә кешеләр, анда 7 яшьтән 70 яшькә хәтле дип әйтергә була. Иң кечкенәсе 7 яшьтә иде. Мәктәпкә керергә әзерләнә, ул балага татар телен камилләштерү кирәк булган.
Төрле профессия кешеләр йөрде анда, пенсионерлардан, студентлардан башлап, мәктәп укучылары да бар иде. Менә тел өйрәнү авыр, бигрәк татар телен өйрәнү авыр дигән гыйбарә яши нишәптер. Белгән белмәгән шулай бәйтә инде. Инглиз телен өйрәнүгә караганда да катылдырак дип. Менә сезнең курсларга җирүчеләрнең фикерләре ничек? Менә курслар тәмамланганнан соң без шундый бер әңгәмәләр үткәреп алдык шул курска йөрүчеләр белән. Алар язып та бирделәр, хатлар да җибәрүчеләр бик күп. Нигездә күбесе менә бу курсларның алар өчен бик файдалы булуын һәм киләчәктә шушындый курслар оештырган чиракта тагы йөриячәкләрен язганнар. Без бу аларның бөтен теләкләрен җиткердек республика җитәкчелегенә дә һәм Алла бирсә киләчәктә көз айларында бу курсларны яңадан башларга уйлыйбыз. Кемнәр инде бу курсларга башлап өйрәнә алар, яңа кешеләр килер, теге бер курсларга йөргән кешеләр дәвам итү мөмкинлеге булыр. Теләге булган кеше өйрәнә ала. Иң мөһиме теләк кирәк. Теләк булу. Менә бу курсларга да 1000-гә якын кеше язылган иде. Сертификатта хәтләр барса барып җитмәде. Димәк, аларның бөтенсендә теләк булып бетмәгән. Менә 1000-гә якын кешенең 900-гә якыны сертификат алды. Бу инде бик яхшы күрсәткеч дип уйлыйм мин. Хәзерге вакытта югары уку йортларында урак өсте бара, әйме? Кабул итү имтиханнары, имтихан түгел инде, имтихан дип кабул ителсә дә кабул итү чоры бара. Сезнең институтка кемнәр килә, нинди белгечләр киләләр? Быел анда үзгәрешләр булдымы, бюджет урыннары арттымы, кимедеме? Чөнки безнең хәбәр итүебезчә бюджет урыннары артты күп вузларда. Нәкъ менә бүгенге сөйләшү темасы буларак инде татар телен саклау, үстерү юнәлешендә без менә татар телен юнәлешендә 2 группа кабул итәбез быел. Дөрестән дә бюджет урыннары артты. Без елдагыча кабул итәбез инде ул 2 группаны. Безнең бер юнәлеш татар теле әдәбияты укытучылары кабул итү. Biz аларны быел да кабул итәбез. 25 бюджет урыны бар анда. Һәм татар теле әдәбияты укытучылары булып бер генә диплом алып чыкмасыннар өчен, аларга соңыннан мәктәпкә, эшкә урнашырга яхшырак булсын өчен без аларга икенче диплом да бирәбез. Шул бер үк вакытта инглиз теле укытучылары да булып чыгалар алар. Шул 5 ел уку дәврендә быел менә шул әйткәнемчә 25 бюджет урыны бар бу юнәлешкә татар теле һәм инглиз теле укытучыларына. Документларны әле унысына хәтле кабул итү бара, унысына хәтле бирергә мөмкин. Һәм икенче юнәлеш бар безнең филология юнәлеше. Монда без тәрҗемәчеләр, журналистлар әзерлибез, информацион технология белгечләре. Башка ел, менә узган ел без нәкъ шундый ук юнәлешкә 23 кеше алган идек. Татар теле әдәбияты һәм журналистика дигән юнәлешкә. Быел шулай ук бераз бюджет урыннары артты. Без 25 кеше җыярга уйлыйбыз юнәлешкә. Менә бу укытучы булырга теләүчеләр өчен дә киләчәктә журналист, радио, телевидение хезмәткәрләре булырга теләүчеләр шушы юнәлешләргә килергә мөмкиннәр. Һәм теге юнәлешкә килүчеләрдә, бу юнәлешкә килүчеләрдә безгә белеп килергә тиешләр 2 бердәм дәүләт имтиханын. Рус телен һәм җәмгыять белемен. Өченче имтиханны татар теленнән без үзебез монда алабыз. Тест рәвешендә ул 15 июльдә булачак. Менә бу кадрлар әзерләү мәсьәләсенә килеп калгач, безнең бит хәзер күп телле мәктәпләр колледжга бара дип әйтәбез инде. Полилингваль дип тә җиртәләр аны, күп телле мәктәп дип әйтәбез. Менә аларга кадрлар әзерләү сезнең планыңызга бармы ул? Берәр төрле үзгәрешләр кертеме сезнең уку планыңызга? Планнарда гына түгел, без инде аны эшлибез соңгы бер 3 елда. 2018 елдан башлап без менә татар мәктәпләре өчен Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы заказы нигезендә билингваль дип атыйбыз без алдан шундый белгечләр эшләп укытып чыгара башладык. Бу ягъни мәктәптә рус телендә генә түгел, теге яки бу предметларны 2 телдә, рус телендә дә, татар телендә дә укыта алырлык белгечләр әзерләү. Менә узган елдан, 20 елдан без инде 2 телдә генә түгел, 3 телдә әзерли торган укыта алырлык белгечләр әзерлибез. Һәм бу елда шундый берничә юнәлешкә без студентлар кабул итәбез. Менә бу юнәлешләр түбәндәгеләр: математика инглиз теле, информатика инглиз теле, тарих инглиз теле, башлангыч мәктәп укытучылары инглиз теле һәм чит тел һәм икенче чит тел. Менә шу 5 юнәлешкә көндезге бүлеккә кабул итәбез студентларны, һәрберсендә 25-шәр урын. Менә бу студентлар бу бюджет урыннары дип ул контракт урыннары, ләкин буларга укуны тулайым түли республика. Татарстан Республикасы түли укуларын менә 1 елга уку быел 133 мең мәсәлән, ул акчаны Татарстан Республикасы тулысынча түли. Һәм алай гына да түгел әле, менә бу көндезге бүлектә укучы студентлар һәр айны 15 мең стипендия алып укыйлар. Башка студентлар белән аерма алып булалар. Һәм эшле дә булачаклар. Алар теге яки бу мәктәп яки мәгариф оешмасы белән договор төзеп киләләр. Һәм шушы договор нигезендә нәкъ шул мәктәпкә кайтып алар 5 ел эшләргә тиеш булалар. Максатчан килүчеләр шикелле инде булалар. Алар максатчан килүчеләр, без аны силебой әзерлек дип атыйбыз инде.
Менә беренче семестрда бу 15 меңлек стипендиялар барсы да ала. Нинди генә бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре белән килсәләр дә. Икенче семестрдан билгеле укуына карап 4-5-кә укучылар гына ала, ләкин нигездә алар 4-5-кә укыйлар. Менә быел, менә бу соңгы уку елында шушы килгән, узган ел кергән укучыларның, студентларның 70-80% стипендия алып укыды икенче семестрда да. Бу мине бик әйбәт күрсәткеч. Бик зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Алга таба да уңышлар юлдаш булсын сезгә. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт.